Туган тел каналын караучы хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез. Яшьләр арасында да осталар байтак. Алар милләт язмышы өчен борчылып, татарларны берләштерергә, туган телебезне сакларга тырышып яшиләр. Бүгенге тапшыруыбызда сезне шундый Мәскәүдә яшәүче оста татар кызларының берсе Гөлнара Яруллина белән таныштырабыз. Җайлабрак урнашыгыз. Эфирда оста татар тапшыруы. Мәскәүдә яшәсә дә Казан кызы ул Гөлнара. Шаян телле, шая, дигән кебек җитез, күбәләк кебек җиңел, тәвәккәл һәм тик тормас. Спорт ярата, йөгерү марафоннары, тау чаңгылары, теннис. Ул барысында кылачлый. Гөлнараның кермәгән җире, белмәгән кешесе юктыр зур мегаполиста. Ул туктаусыз хәрәкәттә, йөгерә, чаба, тегесен, монысын хәл итә. Туган тел язмышы турында сөйләшүләргә күренекле язучыларны, сәясәтчеләрне чакыра. Татарстан Республикасының Россиядәге вәкаләтле вәкиллегенә ашыга, Муса Җәлил исемендәге татар мәктәбенә барып чыга. Студентлар белән Җәлилнең кызы Чулпан ханым фатирында була. Нәрсә белән генә шөгыльләнми ул. Без социаль челтәрләрдән аларның бөтен яңалыгын белеп торабыз. Җәлил укулары узган, татар мәдәнияты музее ачылган, Тукай һәйкәленә чәчәк салганнар, Сабан туйга кил акциясе булган. Беренче намаз проекты яшьләргә бик ошый. Эшләгән эшенең нәтиҗәсе дә күзгә күренерлек шул. Штабның хәзер 2000 активисты бар. Дус кызлары кайчак үпкәдә белдерә. Син кайчан карасаң телефонда диләр. Аңа башкаларга булышу бик ошый. Ел саен Мәскәү вузларына Татарстаннан йөзләгән егет кыз укырга керә. Аларны мегаполиска җайлашырга өйрәтергә кирәк. Үзләрен ялгыз итеп туймасыннар. Медицина институты студентлары өчен Гиппократ клубы эшли. Атаклы табиблар катнашында очрашулар үткәрелә. КВН командасы булдырылган. Татар мафиясе уены клубы да эшли башлаган. Эшмәкәрләр өчен Масштаб клубы, Тарихчылар клубы, Аксакаллар шурасы, Аулак үй клублары да бик популяр. Күрешәләр, танышалар, кавышалар. Бер елда әнә 10 татар гаиләсе туды. Безнең Гөлнара ул юрист та, киңәшче дә, экскурсовод да, ашыгыч ярдәм дә, спортчы да, дипломат та диләр аның турында. Гөлнара, менә шул кадәр матур безнең башкала Казан шәһәре. Ничек шуны ташлап Мәскәүгә китә алдың? Ой, бу минем өчен бик авыр мәсьәлә. Бәлки һәр вакыт шуны бөтен сорыйлар. Мин каян дип сорасалар, мин Казаннан дип әйткәч, ничек инде шундый матур шәһәрне ташлап киткәнсең дип әйткән вакытта мин дә үзем шулай үкенеп куясың хәзерәк. Үкенеп тә куям, горурланам да шундый матур шәһәрне. Алар беләләр бит аны. Бу шуңа инде горур мин. Менә киткәнемне бик әйтәсем дә килми инде. Менә шулай Мәскәүне күреп, күчеп күргәнемне шунда һәр вакыт хыялымда булган иде шул Мәскәүдә. Бу нәрсә икән? Бу Казанга сыймаумы? Бу инде ниндидер бер авантюризм да бардыр бәлки. Бу менә нәрсә? Ни өчен Мәскәү? Ул бит шул кадәрле зур мегаполис, анда темпта икенче, тормышта икенче. Ә син бер шундый чәчәк кебек кенә Казанда үскән, тыныч кына шәһәрдә үскән кыз бала. Син үзең әйтмешли, ул именно шул авантюризм да дип әйтермен дә мин. Бәлки шундый матур кечкенә генә шәһәрдән китү ул минем өчен һәм бөтен белгән кешеләрем өчен бик зур ул мечта түгел дә инде, ул ничектер Тәвәккәллек, кыюлык, ул ничектер үз-үзеңне испытывать итү. Менә ул бит зур шәһәр. Анда бөтенсе бар, бөтен кеше, кем генә килмәгән, кай яклардан гына килмәгән. Син үзең менә бу Казанда яшәп, синең монда бөтен нәрсә таныш, якын. Үз араңда гына, әтиләрең, апа, бабайларың монда, син никтер монда кечкенә дә булып калган җимәллә бу Казан дип йөрисең дә, аннары юк, мин менә һәр бик зур шәһәргә килгәч, анда кирип килгәч, ул ничектер үзе тарта. Белмим ничек аның мәсьәләсен әйтергә, ул ничектер тарта үзенә. Димәк, синең бу бәлки уйлаганың юкмы, бу синең Гөлнара бәлки миссияңдыр. Чөнки син менә
Мәскәүгә барып кирип, син бит инде IT технологиялар бөтенләй башка юнәлештәге кыз, анда баргач иҗат белән, татарларны туплау белән, милләттәшләр язмышы белән кызыксына башлагансың. Никадәрле чаралар уздырасың. Бу турыда уйлаган юкмы? Вот шуңа гына шуны дип, шул именно төп минем мәсьәләм дип уйлап утырам инде мин. Бәлки мин Казанда яшәгәндә татарлар белән бик шул кадәр аралашмагансың. Аралашу булган инде ул. Монда бит бөтен җирдә татарлар, анда шундый бик зур проблема юк татарлар белән аралашу, алар белән танышу. Мәскәүгә киткәндә ул бит икенче шәһәр, анда бит сине белмиләр, көтмиләр. Менә бу именно шул татарлар белән аралашу ул төп проблема. Аларның белән ул бит якын кешеләрне эзләү һәм аларны берләштерергә ничектер шундый максат чыга башлады. Менә син Мәскәүгә бардың, ниндидер башта бит инде эшли башлагач чит шәһәрдә яман су булгандыр инде, әйме? Ничек итеп татарлар белән очраша башладың? Концертларга йөрдеңме? Әллә анда синең дусларың бар идеме? Менә каян килде ул сиңа? Туктале, мин татарларны эзләп табыйм. Монда минем милләттәшләрем бардыр. Татарча сөйләшәсе килдеме синең? Каян килде бу уй? Әлбәттә, мин дус кызларыма барып килдем инде Мәскәүгә. Анда дус кызлар белән яшәй башладык һәм анда бер кичкенә генә компания булды инде безнең. Но бу Мәскәүдә күп чаралар уздыралар. Анда Мәскәү татарлары өчен концертлар, театр Камал килә, Тинчурин театры килә һәм шундый концертларга бик яратып татарлар йөриләр. Һәм анда аралашалар, танышалар. Шунда да мин Ямалиев Рустам Фаизович белән таныштым. Һәм шунда инде күрдем татарларны ничек шулай бер-берсенә ничектер үзенчәлекле булып күрәсенәләр. Һәм алар бер-берсенә аралашалар. Аралашалар һәм алар бер-берсенә ничектер тартылалар. Шунда гына мин ничектер үземне татарлык шундый хис итеп тора идем һәм анда гына. Синең кандагы татарлык Мәскәүгә баргач уянды, әйме? Әйе. Минем аңламча, башынлап ташлайдыр. Чөнки чит җиргә киткәч кенә кадере арта бит туган җиреңдә, туган телеңдә. Менә син шул кадәр бөтен булган сүзлек запасыңны туплап, бөтен булган лексиконыңдагы татар сүзләрен кулланып, чын татарча сөйләшергә тырышасың. Менә бу инде шулай ук яшь кешенең үзенең туган телендә сөйләшергә, аралашырга, милли, әдәби телдә сөйләшергә тырышу ул мактауга лаек минемчә. Менә синең әти-әниең каршы булмадымы үзләренең кызларын шундый зур шәһәргә ялгыз гына чыгарып җибәрүгә? Аларны ничек җиңдең? Аларга әйттеңме? Алар бик авыр. Мине Мәскәүгә җибәргә хәтта бармыйсың, кайтмыйсың, китмейсің дип йөриләр иде. Бәлки мин әле 2-3 елдан йөреп карап, анда дуслар белән аралашып, ничек анда микән, нәрсә микән анда бар дип, шулай ничектер хыялланып йөри идем. Бәлки әнием ишеткәч, юк, бармыйсың, каян да, ничисең син анда бит беркемең дә юк. Ул бит зур шәһәр, син каян да, ничек барасың, ничек яшисең анда. Бәлки мин ничектер менә шуңа каршы дип тә әйтермен, белмим, никтер бу шәһәр мине үз-үзенә тарта иде. Белмим, бу менә хәтта әти-әниләрнең дә тыюлары җиңелмәде. Мамы ишә калдылар инде. Мин киттем дус кызымның туган көненә. Әтиемә әйттем, менә туган көнгә барам дип. Киттем дә мин инде хәзер Мәскәүне карап һәм йөрдем, братна карадым, нәрсә, ничек. Вот менә бу дусларым миңа ничектер ачтылар бу мәсьәләне. Алар әйтте, давай күч. Менә күчтең дә Мәскәү бит әле ул, анда эш табуы да авыр, анда яшәп китүе дә бик җиңел түгел. Ничек ул мәсьәләне хәл иттең? Дуслык кызларым белән яшәп башладым һәм эш табу, эшкә урнашу мәсьәләсе. Эш табу минем опыт бар иде. Шул минем опытым миңа как бы шул үзеңнең юнәлештә эшли башладың, әйме? Әйе. Татарлар белән аралашу. Менә инде син анда Казанның бер сулышы булып, Казанның бер татар баласы булып килеп кирип, хәзер
үзең аңлагансың. Чит шәһәрдә башлап җибәрергә тормышны бик авыр. Һәм Казаннан, башка шәһәрләрдән Мәскәүгә килгән яшь татар кызларына, егетләренә булышасыңдыр инде син хәзер әйме? Ничегрәк булышны башкарасың? Дөресенчә, Казан дигән шәһәрне ишетсәм, мине Татарстан буйларын, мин дә бик шатмын, мин аларга бик булышасым килә, һәм алар һәр вакыт килгәч, беләләрме, безнең менә мин шундый Мәскәүдә бар, һәм алар миңа язалар. Ничегрәк була микән, күчсәм, нәрсәләр бар, мине Әле сез бит ниндидер клубларга берләшеп, алар белән очрашуларда оештырасыз, әйме? Яшьләр клубы бар. Тагын нинди клублар бар әле? Табиб клубы. Монда инде шул өлкәдәге яшьләр җыелалар, әйме? Гиппократ Гиппократ дип атала. Аннан менә бу мафия уены анда. Татар мафия. Һәр атна кешеләр, татарлар җыелышалар. Ну шул уен формында татар телен озынайталар һәм өйрәнәләр. Татар телен өйрәнү өчен инде моның максаты. Иң төп максат инде ул татар телен өйрәнү. Ул бу бит уен формасыннан кергәч, ул ничектер үзенчәлекле һәм кешеләр аңа үзләре килеп тартылалар, кызыксыналар. Һәм вот менә кичә дә үтте безнең татар мафия дигән финалы. Анда җиңүчеләр бар, аларны да кутладык һәм шулай кызык үтте безнең кичәләр. Гөлнара, Казанга килүнең сәбәбе, бу көннәрдә сез Казанда, аның сәбәбе нәрсә? Бу Казанга килү минем төп максат ул яшьләр көннәренә бөтен дөнья татар конгрессы шундый активистлар өчен 3 көнлек өйрәтү формасында булган форум ясады һәм шунда вот катнаштым. Ничек менә форумга төрле өлкәләрдән, хәтта ки чит илләрдән дә, Кытайдан бар иде бит, гарәп әмирлекләреннән егетләр, кызлар, кешеләр, яшьләр җыелган. Нинди максатлар куйдыгыз? Нәрсәләр эшләргә планлаштырдыгыз? Без бу форумда бер-беребез белән танышу һәм элемтәдә булу, татарларны берләштерергә, татар яшьләрен, һәм иң мөһим максат инде татар телен онытмау, аны һәр вакыт исендә калдыру һәм татар телен менә бит Мәскәү өчен ул татарлар бар, татарлар аңлый, бәлки сөйләшергә безнең бит иң төрле диалектлар бар, Нижар татарлар, анда Саранск, Пермь. Аларның төрле максат, төрле диалектлар бар, һәм алар әдәби телгә якынлаштыра, алар ничектер каушап калалар, сөйләшәләр дә, бәлки ничектер стесняются дип әйтәм, ялалар, бәлки һәр кешенең үз диалекты бар. Менә ничектер үртәп йөриләрме бер-берсен, шуңа күрә без аларны уялмагыз, мин дә үзем дә әйтәм, уялмагыз. Мин дә яшьләр кызы дип әйтәсең. Мин үзем дә татарча сөйләшә башлагач, мин уялмыйм беркайчан да. Сез үзегез аны сезнең ана теле булуга, аны уялга кирәкми. Ул бит сезнең әти-әнигез теле. Сез шунда аңлату эшләре алып барасыз, әйме? Менә бу форумда үзеңә яңа дуслар таптыңмы? Үзеңнең ниндидер хыялларыңны тормышка ашыра алдыңмы? Яңа дуслар бик күп үзем өчен таптым һәм алар белән төрле яңа проектлар тормышка аштырырга, ничектер үзебез бер-беребезгә терәк булырга аралашырга һәм анда да грантлар бирәләр. Гөлнара, менә син карап торам, бик ихлас кыз. Син ничек бар шулай яшисең? Ничек бар шулай үзеңне тәкъдим итәсең? Кешеләрдә ниндирәк сыйфатлар ошый? Менә хәзер замана яшьләре төрлесе бар бит, бит. Төрле кеше бар. Синең хөрмәт иткән кешеләрдәге сыйфатлар нинди? Ул инде гомумән кешелекле булу. Кешене хөрмәтләү һәм бар бик күп менә Мәскәүне дә шулай әйтәләр, бар бик күп кешеләр үз-үзен генә карап йөрүчеләр. Ул әлбәттә
Шулай, һәм мин аны бик Мәскәүдә карыйм, Тоясың, тоям, шундый кешеләр генә йөри. Бәлки беләләр, Мәскәү бит ул зур, һәм бер-берен генә ул Үзе өчен инде. ңарта, һәм о кешеләр үз-үзенә ябылалар. Үз-үзендә генә. Менә булышу, хөрмәтләү кешене ул ничектер үлә. Менә кичкенә шәһәрләрдә ул юк шундый бәла. Менә зур шәһәрләрдә, Мәскәүдә ул шундый бәла чыга инде, күренә. Һәм менә минем өчен кешелекле булу, кешеләр өчен дә эшләү, ул бит барыбер сиңа кара кире кайта. Кем булса да син менә бер кешегә яхшы ясасаң, аннан булмаса да икенче кешедән бит ул Һәрвакыт сиңа барыбер кире кайтара ул яхшылыкны. Аны белеп яшәргә кирәк. Менә үзеңнең кемне дә булса үзгәртәсе килгәнең бармы? Менә кешеләр арасында ничек бу чагыла? Бу мәсьәләне мин дә кешегә кермим, бәлки үз кешенең үзе гомере. Но мин үз фикеремне әйтеп куям инде. Менә шулай ясасаң, сиңа яхшырак булыр иде. Әйттең бер тапкыр. Ул аны ишетмәде дә, аннан соң тагын алга таба әйтәсеңме, әйтүне дәвам итәсеңме? Ну, бу инде ничегрәк якын кеше була. Бик якын кеше булса, әлбәттә мин аңа күзләрен ачып әйтәм инде, кара, но күрмәдем. Күзеңә салалармы? Әлбәттә. Шуңа күрә минем белән аралашырга һәр вакыт үзләре белән чакыралар. Теле белдерүчеләр күп инде. Бик күп. Үзең менә әгәр дә кем өчендер сиңа үзгәрергә кирәк икән, характерыңны үзгәртергә, нәрсәнедер үзеңдә үзгәртергә, син әзерме үзгәрергә? Әзер. Бәлки үземә карап, менә мин әйтәм, мин үзгәрдем. Бик күп чараларны. Әйдә, бер соңгы вакытта булган бер икеш үзгәрешне әйтәле. Мәскәүгә киткәч булган, менә Казаннан Мәскәүгә күчкәч булган үзгәрешсендә. Казанда яшәгәндә мин шундый ачык булмадым. Демәк, синең күңелең әзрәк йомшады, кешеләргә карата күңелең ачылды. Аннан соң менә инде сөйләшкән кадәр әңгәмәдән чыгып, син әле Казанда, мин татарчалай сөйләшми идем, күбрәк русча аралаша идем. Демәк, син туган телеңә мәхәббәт уяндаймы? Уянда. Тагын үзгәрештер. Ну, менә татарлар белән аралашу, татарларга булышу. Демәк, син тагын инде үзеңдә бер яңа сыйфатны таптың, кешеләргә яхшылык эшләү, әйме? Син менә үзеңнең эчеңдә уйларың, фикерләрең белән дус яшисеңме? Дус яшим. Мин шундый кешеләр белән аралашу булганда, мин бер көн үзем өчен дә ясыйм. Үз-үзем белән сөйләшәм. Так, менә булай, нәтиҗәләр ясыйм, ничегрәк ясарга, менә мондый ситуациядә ничегрәк чыгарга. Менә бу ситуациядә, яхшы чыктың, менә бу ситуациядә юк, ничектер аны, загладить там. Вот һәр вакыт шундый төп мәсьәләләр белән уртаклашам һәм үзем белән ничектер үземә наказ биреп, вот менә шулай яшим. Менә бу үзең эчендә генәме, әллә тренингларга йөрү, ниндидер мастер-классларга йөрү, өстәмә әдәбият уку белән дә барамы, камилләшү, шәхес була? Әлбәттә, бу тренингларда өйрәтә һәм бик күп әдәби әсәрләр, әдәби әсәрләрен инде без күбрәк бизнес буенча бизнес буенча һәм укыйм, аларны гомеремдә дә катнаштырам. Кирәкме бу әйбер? Әлбәттә. Менә хәзер World Skills безнең Казанда зур чемпионат булды бит инде, хәзер күбрәк һөнәр алуга басым ясыйлар. Заманында югары белем кирәк, югары белемнән башка без беркемдә түгел дигән фикердә идек. Син менә хәзерге заман татар кызы буларак нинди фикердә? Менә син балаларыңа нинди киңәш бирәсең? Әлбәттә, мәктәпне бетерергә кирәк. Ул бит инде безнең төп белем анда алына. Һәм баламнан сорар идем, нинди нәрсә белән шөгыльләнәсең килә. Һәм
югары белем алганда безнең инде сорамадылар бик кая керергә, нәрсә керергә, ул инде безнең юристлар, бухгалтерлар, шунда һәр кешеләрне бу ике профессия гына кертеп куялар иде. Һәм менә хәзер алар бик күп кая нәрсә эшләтергә, вот даже кешеләр күп, менә эш юк дип әйтсәң дә була. Менә син, Гөлнара, бик каты җәмәгать эшләре белән кирип китеп, гаилә турында онытмыйсыңмы? Синең гомумән гаиләгә мөнәсәбәтең ничегрәк? Гаилә инде минем әтием, әнием, Үз гаиләңне корырга куям. әле вакыт җиткән дип уйламыйсыңмы? Вакыт җиткән дип уйлыйм. Һәм мин башта мин кешеләрне карыйм. Барыбер хәзер хыялый белән яшәмим инде. Әле сиңа үзеңә пар канат булырлыгын ди кешене очратканың юкаймы? Юк. Димәк, Алла берсә киләчәктә очратырга язсын һәм сиңа менә шундый үзең кебек зыялы, фикерле татар балалары, татар кызлары, татар егетләре тәрбияләргә насыйп булсын. Гомумән менә гаиләгә килсәк, сиңа татар моделе ошыймы? Татар гаиләсе моделе? Бездә бит ир баш, хатын буен. Әллә син башкачарак уйлыйсыңмы? Юк, минем дә шундый гаилә кырасым килә. Бәлки әти-әниләрем шулай ук. Әти, әни, ул әти инде безнең глава бөтен җирдә, әни дә муен, ну, булай әйтергә була һәм ул бит шулай гаиләдә хатын ничек теләсә, ул аны үткәреп була. Ләкин баш кеше булырга тиеш. Точка куючы кеше булырга тиеш. Шуңа күрә мин дә шундый гаиләнең хыялында һәр вакыт йөртәм. Гөлнара, сиңа әти-әниләрең алар кем менә тәрбияче генәме, әллә дустамы сез? Әлбәттә, әти-әним, алар минем өчен тәрбияче. Алар бит мине үстерделәр, миңа югары белем бирделәр һәм һәр вакыт мине поддерживать иттеләр. Ничек аралашасыз? Якынмы менә мөнәсәбәт? Бик якын. Әтием, әнием, алар минем өчен бик күп нәрсә ясыйлар. Мин аны хуплыйм, беләм һәм хөрмәт итәм һәр вакыт. Нәрсә генә булмаса, әтиләр белән күбрәк буласым килә. Алар янына һәр вакыт чабып кына кайтам. Аларны хөрмәт итәм һәм алар да мине шулай күреп, алар хәзер менә шундый татар телен как бы сынату урынын алар да мине, ну, хуплыйлар инде, горурланалар синең белән. Гөлнара, хыялларга килсәк, һәрбер кешенең бит инде, һәрбер хатын кызның, һәрбер кыз кешенең, егет кешенең ул тормышка ашырасы килгән теләкләре, уйлары, ниятләре бик күп. Менә син ничек, план белән яшисеңме? Әллә тормыш үз уңаена агамы? Әлбәттә, ел башында план куясың үзеңә. Менә шулай булырга кирәк, шундый планнар бер елга. Бәлки бу яшәү ничектер үзе планлаштыра һәм коррективлар кертә. Шул пунктларның ел дәвамында күпмесе тормышка аша? 50%. 50% бигәйбәт инде ул. 50%. Димәк, син максатчан кеше дигән сүз, максатларыңа ирешәсең дигән сүз. Һәм бәлки үзең өчен генә түгел, менә глобальрак алсак, тагын нинди хыялларың бар? Милләт язмышы, татарлар турында нинди уйларың бар? Телебез турында. Телебезне онытмаска. Әти-әниләр белән сөйләшергә, балаларга бу тел проблемасын әлбәттә белдерергә һәм бу бит инде гаиләдән тора. Ничек гаиләсен корасың, балаларыңа нәрсә күрсәтәсең, синең төп максатларыңны бу дөньяда алар да шуны күреп, белеп яшиләр. Әти-әниләрем дә шундый максатлар миңа биреп, мине үстерделәр. Инде саубуллашыр алдыннан менә Гөлнара, туган тел тамашачыларына безнең каналның исеме дә шулай дип атала. Туган тел безнең төп максатыбыз. Телебезне, милләтебезне, мәдәниятебезне пропагандалау. Нинди теләкләрең бар? 3 теләк. Эштелек. Беренче теләк, телегезне онытмагыз, зинһар. Бу минем иң зур теләгем. Әти-әниләрегез белән аралашыгыз, әбиләрегез булса,
бабайларыгыз булса, алар бит сезнең историк буенча алар бик күп нәрсә белә һәм алар да сезгә күп нәрсә сөйләп бирә алалар. Һәм шуңа күрә менә үзегез генә турында уйламагыз һәм киләчәк сезнең яныгызда булган кешеләрегез турында да уйлагыз. Аларга да шул татар теле белүен һәм ныгытуын бирегез. Бик зур рәхмәт сиңа, Гөлнара, вакыт табып, Туган тел каналы тамашачылары белән очрашуга килгәнең өчен. Сиңа да зур теләкләр, инде бөтен ниятләгән эшләрең тормышка ашсын. Алга таба да шундый милли җанлы, актив һәм чып-чын милли туташ булып кал. Мәскәү шәһәрендәге татарларны берләштереп яшә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Оста татар тапшыруының бүгенге чыгарылышы шуның белән тәмам. Менә шундый милли җанлы туташлар булганда, туган телебез дә, тарихыбыз да онытылмас, югалмас дигән теләктә калабыз. Оста татар тапшыруының алдагы геройлары кемнәр булыр? Туган тел Казан аккаунтыннан карап барыгыз. Бүгенгә саубуллашабыз. Ризыклардан авыз итәсегез килсә, Казанның иң затлы Азу хәләл кафеларына рәхим итегез. Туй, юбилей, банкет үткәрү өчен Тантана рестораны. Милли кухня, хәләл ризыклар, конференц-зал, намаз уку бүлмәләре, балалар өчен бәйрәмнәр, мастер-класслар, иң матур никах мәҗлесләре дә бездә үтә. Килегез, Азу һәм Тантана сезне көтә.